Әхсән Баянов. Яшьлегемне эзлим. Өченче бүлек. Мин авылга кайтам. Әрҗәсенә унлап кеше төягән калтырчы автомашина шалтырый сикәлтәле юллар буйлап бара. Авыллар, Ямансу һәм хәлсез авыллар артка шулшалар. Авыллар. Соғыш вакытында безнең бу авыллар өстенә бомбалар төшмәде, снарядлар яумады. Шулай да карагыз сез теге өйләрне. Алар нинди кичерәеп калганнар, имгәнешкәннәр, таякка калганнар. Бомбалар, снарядлар безгә күренмәделәр. Аларның күзгә күренми торганнар яуды безнең өскә. Фронтта яраланган кешеләр үзләре кебек үк инвалид йортларга кайттылар. Күзләре сүнә барган әниләре, әтиләре, энеләре, сеңелләре янына. Соғыш биткән көнне укытучым дөрес әйткән икән. Халык монда хәзер дә авыр сугыш кичерә. Зур сугыш, ачлык, ялангачлыкка каршы. Бу сугыш бәлки тегесеннән һич ким түгел. Ачлык белән сугышудан да кыен сугыш булмый. Монда романтика юк. Батырларны монда данга күммиләр, эндәшмиләр. Эндәшмәү үзе иң каты җәза. Ышанмасагыз, әнә, тәрәзәләренә, ишекләренә такта кадакланган, түбәләре җимерелгән, түшәм өсләренә үлән үскән теге өйләрдән сорагыз. Эндәшмәүнең нинди явыз көчләр белән бәйләнгәнен алар сөйләрләр. Бөтен дөньяга ишеттерерлек итеп сөйләрләр. Кичке караңгы төшкәндә грузовик безне таныш авылга алып керде. Килмит шушында эшли. Өйләренең дә кайда икәнен чамалыйм. Күңел әллә ничек җилкенеп китте дә, кайчандыр бу авыл өстендә әйләнеп йөргән көйләрне уйный башладым. Машина тиз бармый, шофер үзе дә тыңлый ахрысы. Ул чакларда авыл җирендә баян тавышы әкияттән килгән төслерәк иде шул. Авыл кешеләре тәрәзәләрдән карап безне озатып калалар. Хәтерлим, ул чакта композитор Заһир Исмәгыйловның "Көтәм сине" исемле җыры яңа гына чыккан һәм күңелләрдә матур яңгыр ашыла башлаган иде. Иске урамнарда шул яңа көй яңа өмет шикелле таралып калды. Соңыннан көйнең авыл халкы күңелендә онытылмас хисләр кузгатуы хакында миңа кабат сөйләделәр. Ул төнне Сафуан абзый да урыныннан торган. Хатын, әни суйнавы. Ишкар авылы. Миңа бик якын бер кеше. Ул ишетәме икән? Бәлки ул да шушы авылдадыр. Кунакка кайткандыр. Бәлки ул да уянгандыр. Мине танагандыр. Мин бит ул ишетсен өчен дә уйныйм. Ул тыңласын өчен. Хәтерли торгандыр. Үзебез өчен генә белгән, аның өчен туган, аңа багышланган көйләр. Мин аның янына кайтам. Фәхимә. Нәрсә әйтер? Мин аның күзләренә ничек карармын? Ишкар калды. Автомашина бер борылмада туктады. Мин аннан төшеп үзебезнең авылга җәяүләп кайттым. Бер кулда иске такта чемодан, икенчесендә баян салынган футляр иде. Бүтән вакытта мине Шарик исемле этебез каршылый иде. Бу юлы ул да күренмәде. Беренче булып каршылаячак дустымны бүреләр алып киткән иде. Менә шулай. Мин чак кына биек кәрәк белмәкче идем, әмма беренче югарлыктан ук егылып төштем. Мондый чакта һәр вакыт туган җиргә егыласың. Аннан да ышанычлы урын юк. Соңгы чик. Күккә ашкан таулар арасындагы якты, йомшак үзәнлек төсле. Моннан соң да ничә кабат кайттым мин бу җиргә, ничә кабат егылдым. Туган җир. Иртән иртүк әни минем өчен мунча якты. Былтыргы пиннек белән бик каты чабынгач, юынгач, юл тузаны, ел буе җыелган кир өстән төшкән шикелле булды. Кичерәеп калган үй түшәменә баш бәрелмәсен дип, курка-курка гына атлап, хәлдән китеп, кайчандыр үзем йоклый торган караватка утырып, мендәргә сөялдем. Бу хәлдә мин үземне инде бөтен шупшардан арынган, чистарынган яңа кеше төсле хис иттем. Дөресрәге, шундый булуымны теләдем. Бераз көчтә кермәсме дип, әнидән әйрән сорагач, һәм ул миңа карбазыннан салкын сөт өсте чыгарып биргәч, аңа сагынуының артык карак китүе, минем көчнең күпмерәк икәне 2-3 минуттан ук ачык беленде. Кинәт уң яклап минем эшкә хәнҗәр кадалгандай тоелды. Һәм мин авыртуга чыдый алмыйча кычкырып, бер бөкрәеп, бер ятып, ауный үрсәләнә башладым. Пычак кадалса канагар һәм аң җыелырда авырту бетәр иде. Юк, минем андый өмет тә юк. Монда акылдан гына язырга мөмкиндер. Менә ни өчен кайтканмын икән? Туган җир үз туфрагына чакырып кайтарган икән. Врач аларга Ишкарга киттеләр. Ул 4 көннән соң күренде. Чак кына соң. Инде мин аякка баскач җиләк җыярга килгән. Хәер, ансыз да узды.
кичкә табан ук. Тик сызлаган нокта һаман калды. Гомерлеккә. Ул еллардагы тырышлыкларым, талпынышларым өчен бүләк. Тылдагы сугыш бит ул менә ничек. Хәл белергә керүче беренче кеше Хәбир булды. Онытмый, ташламый. Менә ичмасам дуслык. Шулай булырга тиеш ул. Шаяртам әлбәттә. Ярый, мин аны күрүемә шат. Тик миңа бүтәннәр дә кирәк. Миңа бер кешене тиз арада күрергә кирәк. Ансыз дөнья караңгы. Югары Яркәй авылы, район үзәге. Ул шушы урамнардан йөри. Көн кичкә авышкан. Ул хәзер өйдә булырга тиеш. Кичкенә генә өй, тәбәнәгрәк кенә җил капка. Якында гына хатын-кызлар сөйләшкәне ишетелә. Кулларны капка өстенә куеп, эчкә карыйм. Әләй, Әнис. Фәхимә тавышы. Әнә ул, аксыл яшькелт күлмәктән, тылымнары, шигә чәчләре. Әллә кичерәеп, ябыгып киткән инде. Тик күрәм, ул тагында шибәрләнгән, элеккедән дә мең кабат гүзәлрәк. Күзләрендә елмаю, сөенеш ышкынлана. Тик үзе каршыгадан куркып әнисенә елышкан чебей төсле иптәш кызы артына елыша. Тегесе пышылдап сорап куя. Синең Әнисме? Әйе. Монда димәк минем исем ят түгел икән әле. Бераз эшкә җылы кергәнен сизеп, мөмкин кадәр ягымлы эндәшергә тырыштым. Капка ачмыйсызмыны инде шулай итеп? Ачыргамы юкмы дип торабыз әле дип тиз генә эләктереп алды иптәш кызы һәм Фәхимәгә карады. Ярар, килгән кунакны кире җибәрү килешмәс. Кертәсеңме, Фәхимә? Керсен алайса, диде Фәхимә үзенең көчсез, нәзик тавышы белән һәм елмаеп куйды. Кул биреп исәнләштек. Күзләр, таныш күзләр элекке мәхәббәт белән карыйлар. Тик бу күзләрдә ничектер үз итү юк кебек. Ул никадәр яратса да, миңа инде элекке кебек ышанмас. Тел белән әйтә алмаслык тирәндә яшерелгән читсенү. Йөрәгендә иң изге, иң саф пычмагы барыбер минеке түгел хәзер. Мин моны күрми кала алмадым. Аннан аерылгач булган хәлләрнең барысын да сөйләп бирдем. Алдарга көчем җитмәде, намусым җитмәде. Гафу итсә, чынлап гафу итсен, әмма безгә ялган катнашмасын. Ул сүзсез генә тыңлады. Соңыннан аның йөзенә карагач, сөйләп нинди хата иткәнлекне абайладым. Ул чырайдан язган иде. Дөнья белән бер нинди кызыксыну калмаган төсле салкынайган иде. Мин куркып киттем. Аның күңеле мондый салкынлыкка түзәрлекме икән? Фәхимә, кичер син мин. Булдыра алсаң, кичер, Фәхимә. Кичерергә дә, кичермим дияргә дә әзер түгел иде ул. Мин моны сиздем һәм ашыктырмадым. Мине Уфада филармониягә чакырганнар иде. Эшкә. Мин кермәдем. Беләм. Синең яныңа кайттым. Әйе шул. Кичке урам буйлап йөрдек. Базы күпере өстеннән суга карап тордык. Бу сулар Агыйделгә тоташа дим, ичке мәгънә белән. Фәхимә эндәшми. Соңрак салмак җыр белән җавап бирә. Караңгы төн булытлы көн без аерылган көн бит ул. Агыйделдә без булган җирләрдә беркем дә юктыр инде. Караңгы, тын. Әйе, тып-тын. Син юкта, шундый тын вакытларда минем шунда китәсем килә иде. Син шунда кебек. Син Уфада түгел кебек. Бу сүзләрне ул әйтте. Ул мине уйлаган, ул мине сагынган. Кемне? Мин бит аның янында булай торырга да лаеклы түгел, ә ул шушындый да мәхәббәт була икән. Һәм ул нәкъ элеккечә, һеч нәрсә таләп итми. Мондый яратуны минем ишеткәнем, укыганым юк. Белмим. Синең Агыйдел буена тагын барасың киләме дип сорадым мин, һәм кулакларыма ышанмаслык сүзләр ишеттем. Әйе, Агыйделне тыңларга, болыннарны тыңларга, былтыргы сүзләрне, былтыргы баян тавышын. Әйдә соң барабыз. Кайчан? Син кайчан барсаң, шунда. Хәзер бүре күп диләр анда, мин куркам. Ә минем мылтык бар, мин аны алып барырмын. Килешәбезме шулай? Карарбыз әле. Мин аның кулларын тоттым. Куллары салкын, бус кебек. Мин аларны җылытмакчы булам, аңардан бигрәк аларның җылысын тоймакчы булам.
Ул минем кулны үзе дә чак кына кыса, куллары белән генә булса да, сагынуыма җавап бирсә, бу минем өчен бәйрәм булыр иде. Юк, куллар җавапсыз. Алар күрешкәндә дә, хәзер дә бер сүз әйтмиләр. Ярты төн җиткәндә, йокларга без аның квартирасына кайттык. Болын гадәтен яңартып, урынны өй алды идәненә җәйдек. Тышкы ишектән кергәч, каршы якта безгә ярты метр гына алдарак фанер бүлмә. Бүлмәсе кадаклап түгел, ничектер утыртып кына куелган бугай. Теге якка кәҗә япканнар, шул ышкылган саен фанер калтырап китә. Түбәгә карап ятабыз. Түбә ярыкларыннан безгә йолдызлар җемелдәп карый. Төнге сыек яктылык күзләрне иркәли. Фәһимә дәшми. Нәрсә хакындадыр уйланып ята. Кәҗәнең бүлмәгә ышкынуы мине бераз сагаерга мәҗбүр итә. Бу кәҗә теге бүлмәне безнең үскә аудармас микән дим мин. Ауса, фанер гына ул. Тыптын. Йолдызлар җемелдиләр. Менә ширкиләр дә безелдәп куйды. Борынга каяндыр яшь пишән исе бәрелеп китте бугай. Бу минутларга ни җитә? Янда иң яраткан кешең булган минутларга. Менә шушы кызның үзем өчен шушы кадәр дә якын икәнен моңарчы нишләп аңламадым икән? Ул бит минем өчен бердән-бер. Аны яраткан кебек итеп, мин беркемне дә яратмыйм икән бит. Әрнүемне басар өчен аны кочаклыйм. Ул мине читкә дә тәрми, тик үзе чак кына да һич нинди хистә белдерми. Әйтерсең, җансыз. Мин аңардан күкрәкләремә яратып суккалый торган, кочакларыма сарыла торган Фәһимәне эзлим. Ә ул юк. Ул җавапсыз. Ул һаман уйлануында. Бөтен дөньяны онытып, шашынып яратсаң да, халык әйткәнчә кыйнасаң да, бер сүз әйтмәс шикелле ята да ята. Һавадагы иң якты йолдыз. Хәтереңдәме? Сен ул чакта әйткән идең. Сен бер нәрсәнең дә кадерен белмисең дигән идең. Иң изге нәрсәңне югалтырсың дип курка идең. Хәтеремдә. Мин сиңа алай әйтмәдем. Минем шулай хәтердә калган. Дөрес калган. Барыбер дөрес ул. Тик мин сине барыбер гаепләмим. Ә мин гаепле. Гаепле без, Лена, мин. Без синең хисләрне алыштырдык. Артык иртә. Тик бүтәнчә булдыра алмадым, аңлыйсыңмы? Булдыра алмадым. Мин сине аңлыйм, Фәһимә. Ә аңлагач, тиргәмәссеңме мине? Бер кайчан да тиргәмәячәкмен. Хыялланып, сөйләнеп узак яттык. Аны да, мине дә йокы алмый. Хәзер ул минем хәлләрне сорашмый. Үзенең эше турында, авылдагы хәлләр турында сөйли. Ә кәҗә үч иткәндәй һаман кыштырдый. Дип тырмаша, мөгезләре белән бәрелә. Бер мәлне бөтен гәүдәсе белән ышкына башлаган иде. Мин нәрсә булганын аңлап җиткергәнче, нәрсәдер дөп итеп идәнгә төште. Тагын, һәм без күл астында йөзәр хәлдә калдык. Әләй, кәҗә суны түкте, тизрәк тор, су баса дип кычкырды Фәһимә һәм көлеп җибәрде. Бу мизгелдә бу көлүнең миңа никадәр сөенечле икәнен сез аңлыйсыздыр инде. Бәлки шушы хәлдән соң ачылып китәр ул. Сикереп тордым да авып төшкән чиләкләрне яңадан эскәмиягә куйдым. Өйдә Фәһимәнең иптәш кызы уянган, ул да көлә, ярый әле кәҗә булды. Бер секундта икебезнең дә күңелләр күтәрелеп китте менә. Без инде яңадан ятмадык, чөнки яктыра башлаган иде. Июнь төне шулай була бит. Фәһимә мине күпергә кадәр озата төште. Юл буе кәҗә я тегелә, я булай безнең телгә керә дә күңелне күтәреп җибәрә иде. Соңыннан әлеге бер катлы җиңеллеген саклаган хәлдә сүз уңаенда гына әйтеп куйды Фәһимә. Кәҗә акыллы ул. Сине юатырга кирәген белә. Ленадан соң. Хуш, Фәһимә. Вакыт юар әле. Менә күрерсең. Без күзләребезгә туп-туры карый алырбыз. Белмим шул. Мин сине агыйделдә көтәм. Икебезне дә бүреләр ашамаса. Хуш. Аның күзләренә туры карар өчен тормышны яңа чакырырга. Намус дигән күренми торган сызыкның бу ягында, сафлык, гаделлек ягында торырга кирәк. Менә мин хәзер шул якка чыктым. Авыл тирәләрен карыйм, басуларда йөрим. Июль айы җиткән инде, пешәннәр чабылагына башлаган. Арыш өлгергән. Басуда 2-3 кеше, комбайн 5-6 колхозга берәү. Кайчан җыеп бетерерләр, Алла белә. Җир. Элек колхоз кешесе җирдән доход ала иде. Эшләсә, белеп тора, аңа моның өчен күпмедер тиеш. Хәзер аңа эшләсә дә юк, эшләмәсә дә юк. Шуңа күрә эшләмәү яхшырак. Көч аз китә. Эштән бизә. Җир игенченең намусы ул. Игенче җирдән аерылгач, намусыннан да аерыла. Мәхәббәтсез, музыксыз яшәгән кебек. Шомлы җәйге кич.
Кояш байып иңгер-миңгер чак җиткән. Куак арасыннан кичке басу киңлекләренә карап уйланам. Күрәм, олы юл басуыннан мин торган якка түбән таба казлар кебек тезелеп хатыннар килә. Уракчы хатыннар. Башларына каралып төсе киткән яулыклар бәйләгән, озын күлмәкле, киң күлмәкле, билсез хатыннар. Сүзләре бетәсе түгел, басу яңгырап тора. Әллә кычкырышалар, әллә сөйләшүләре шул. Икесе дә алар өчен бик табигый. Юллары минем яннан уза, миңа каршы якта тагын куаклык. Хәзер мин буларны карап калырга тиеш. Авылда ашапайлар. Гайбәтче, явыз, юаш, акыллы, булдыклы хатыннар. Бу заманда аларның бер генә сыйфатлары җуелган. Иркәлек. Авыл хатыннары. Авыл иләрендә учакларда ут яна икән. Морҗалардан сирәгрәк булса да төтен чыга икән. Булар тик сезнең аркада гына бит. Авыл хатыннары. Менә алар минем турыга якынлаштылар. Ишетәм, кайсыдыр улын көтә, сугыш биткәнгә байтак узды, кайтам дип хат язган. Кайберсенә иренең үлүе хакында хат килгән. Шулай да ул көлә. Үз күзе белән күрмәгәч ышана алмый. Кайсылары кемнәрнеңдер ирләрен кызгана, кайткач килешә алырлармы, яисә гафу итәрләрме? Кайчак гөнаһ та ят түгел аларга. Шулай. Нишлисең бит? Алданрак килгән хатын анакас кебек нидер кычкырып куйды, аңардан соң башкалары каңгылдашты. Бүре күргәндәге кебек. Бүреме? Юк. Каршыларына аппак костюмлы берәү килеп чыккан икән. Хатыннар төрлесе төрле якка таркалдылар. Ак костюмлы кеше теге дөньядан кайткан әрвах төсле аларны куркыта, артларыннан чаба. Күпмедер җир киткәч берсен эләктереп талды. Тегесе ышкынып китте. Монысы тагын куып җитте. Ир кеше бит, бу юлы кеше җитте, ышкындырмады. Хатын шыелдап кычкыра, көтүеннән айрылган кош кебек. Ир кеше дә усал кычкыра. Туктал яхшылык белән, күрсәт, нәрсә бар анда? Сафуан, нишләп уят түгел сиңа хатыннар итеген тикшереп йөрергә? Ялмасаң күрсәтәм, мә, кара. Сафуан абзый, син шушыңа да сәләтлемени? Шушы хәтле вакланырсың дип башыма да китермәгән идем. Итәк астың кирәкме миңа? Былай да беләм, билеңә урап, арыш тутыргансың. Чыгар, сал хәзер. Тарткалаша торгач, тәки чыгартты арышны. Син аларны урак урырлар дип җибәрәсең, алар анда башак кырып яталар. Нишликсең? Ашарыбызга тамчы да калмады бит. Ышанмасаң өйгә кереп кара. Шалтырап тора. Миңа анысы караңгы. Нигә караңгы булсын? Кир дә кара ышанмагач. Балалар аш утыра, 2 көн инде җылы аш күргәннәре юк. Арыш киптереп өйрә пешермәкче идем. Сафуан каем дим, елатма балаларны. Каргышлары төшәр. Хатынның ай-һаена исе китмәде. Миңа түгел, милициягә сөйләрсең дип, бер тиенчек арышны тәки калдырырга мәҗбүр итте Сафуан абзый. Башка колхозларда минем ишеткәнем бар. 200 грамм ашлык эчендә алып китәләр икән. Бу хәл хәзер бөтен халыкка билгеле, ләкин безнең бу хатыннарны алмадылар. Ничек алай? Төшенмим. Тик Сафуан абзыйның булай йөрүе дә сагайта. Берничә көннән ай яктысында арыш басуына күбрәк күләгәләр менеп китүен шәйләп, һәм Сафуан абзыйның тагын шунда буласын чамалап, андый-мондый хәлдә күз кулак булу нияте белән мин дә шул тирәгә барган идем. Аянычка каршы ялгышмаган булып чыктым. Хатыннар гына түгел, малайлар, егетләр дә башак кыркы иде. Мине күргәч башта шимрәйсәләр дә эшләрем туктатмадылар. Үзем ише бер егет хәтта кирәге чыгар, өйрәнеп кал дип шаяртасы итте һәм кулыма урак тоттырды. Шулай, хәзер көлке, ләкин нишләмәк кирәк? Тамак тәмугка кертә. Ысулы артык катлаулы да түгел икән. Капчык авызына җеп бәйләп муенга эләсең дә, уң кулга урак, сул кулга арыш башакларын тотып кистерәсең. Икенче көнне игеннең сабаклары гына тырпаеп утыра. Жәл, иген дә, кешеләр дә кызганыч. Тик кулыңда урак. Кызгана булса да кистереп карыйсың. 1 уч, 2, 3, 4 уч, ә 5-нчесе юк. Шайтан алгыры. Яп-яш башак белән бергә син шәнти бармагыңның да бер өлешен гүяки бәрәңге кабыгын кыйып ташладың ләбаса. Хан ургылып ага, дигән арада әнинең безгә харам килешми дигәне хәтергә килә. Рас икән, килешми икән. Харам өчен безгә кан белән түләргә туры килә икән. Һәм минем кулда урак кына түгел, ниндидер бүтән нәрсә. Олы мәгънә дә бар бугай. Каяндыр чүпрәк табып бәйләдем дә үземә һәм кешеләргә карап тын калдым. Айлы июль төне нинди матур,
Без шундый сихерле матурлык астында ничек итеп яшәп ятабыз? Акылга сыярлык түгел. Кулда урак, башаклы урак. Алла мәгънә. Аның хуҗасы булу өчен гасырлар буе күпме кешеләр кан түккән. Хәзер аңа минем канда буялды менә. Шушы канлы уракны тотып ант итәм. Яшәүнең чын мәгънәсен мин барыбер табырга тиеш. Хәзер үзем чыгарган бәяне кан бәясен акларга тиеш. Кан һәм мәгънә. 100 метрлап ераклыкта куак кыштырдады, һәм аннан тагы ак костюмлы кеше килеп чыкты. Аны күрүгә хатыннар тагы бөтенесе бергә шәрелдәп җибәрделәр. Малайлар, яшьрәкләр, пошилар шикелле шабырдау, дөпелдәү тавышлары чыгарып, күз ачып йомганчы юк булдылар. Хатыннар исә капчыклар белән булыша бер кая китә алмадылар. Сафуан абзый бер көнгә хатынны Хәтирә апаны күргәч кычкырып ук җибәрде. Ха! Син тагын килдеңме? Урлашырга ярамаган төшенмәдеңме әле? Алайса яхшылыкның кадерен белмәдең. Иртәг үк пат конвой китәсең. Бетте. Безгә түгел бит, бөтен тирә-якта шулай. Без ачтан үликмени дип шаулашкан бүтән хатыннарга Сафуан абзый, капчыкларыгызны шушында бушатыгыз. Барыгыз да. Берегез амбарга илтсен. Бушатмаганнар яхшылык көтмәсен дип җиткерде. Шул минутта мин үземнең дә җинаятьтә тотылгандай Сафуан абзыйдан куркып куак артына яшеренгәнемне, яфрак арасында торган килеш һаман тегеләрдән күз ала алмавымны байладым. Үзең гаепле булгач, бүтәннәрне дә яклый алмыйсың. Алар һаман бәхәсләшәләр, Хәтирә апа аңлашылмаслык, бәйләнешсез сүзләр кычкыра. Тимә Сафуан, ирем кайтыр вакыт җитеп беткәндә харап итмә. Көлкегә калдырма. Юк, мин риза түгел. Язмаганны. Әни үпкәләр, балалар көтә. Ачуланмасыннар. Аңа карап торуның никадәр кызганыч икәнен белсәгез иде. Мин түзә алмадым. Сафуан абзый янына атылдым да каршысына бастым. Бер хәзер үк нәрсә алдың? Сафуан абзый үз кулагына үзе ышанмыйча бугай гаҗәпләнеп карады. Син нәрсә? Нигә кыранатасың бу хатыннарны? Сафуан абзый йомшак тавыш белән әйтте. Син катнашма монда. Кирәкми. Катнашам. Белеп тор. Икенче тапкыр хатыннар куып йөрүеңне күрсәм, кара ничек сөйләшә. Мин чынлап. Без кычкырышкан арада баягы хатын көләргә тотынды. Әллә акылдан яза инде, басу яңгыратып көлә. Аның көлүе Сафуан абзыйның дөрес сүзләре белән берләшеп йөрәккә кадала. Монда эшләмәгәнгә елга якын вакыт үтте. Хәзер бу кырлар, бу игеннәр минеке түгел микәнни инде? Сафуан абзый ничек кырыс сөйләшә хәзер? Ничек үзгәреп китте ул? Моннан 1 ел элек кенә бөтенләй башка иде. Митинглар, чыгышлар, әллә ораторлык осталыгында югалтты. Сәбәп нәрсәдә? Җылы сүз әйтүдән бигрәк куркытып эшләтә. Сугыш вакытында булай түгел иде. Әллә куркыныч еллар узгач, күңеле тупасландымы? Менә бу хатын, Хәтирә апа. Аны ник рәнҗетергә? Хәтирә апа. Бәлки ул тиздән кайтыр дип ирене көткәндер. Мең төрле планнар коргандыр. Хатыннар күлмәк асларына кыстырып, грамлап алып кайталар. Кайберәүләр ат йыгы белән ташый. Сафуан абзый аларны күрмиме? Юриме? Ялгышамы? Куркамы? Ничек кенә булса да, аңа моны исбат итәргә кирәк. Кемнәрнең ничек урлаганын мин сизенәм. Базы елгасы басуында комбайн будай ура. Кич кырын Хәбир ат җигеп шул таба китте. Озак та үтмәстән мин Хәбирләрнең ындыр юлы тирәсендәрәк агачлыкка ышыкландым. Аның әйләнеп кайтуын көтәм. Кулымда бүре өчен саклана торган бирданка. Теләсә кайчан кирәге чыгу ихтимал. Тик хәзер бүре түгел, Хәбир дустымны көтәм. 1 сәгатьләп торам? Юк. 2 сәгатьләп торам? Күренми. Әллә урам капкадан кайттымы? Алай дисәң капка шыгырдаганы ишетелмәде. Аннары урам буйлата ук кайтырга йөрәге җитмәс. Төн уртасы якынлашканда ындыр артында ат пышкырганы ишетелде. Менә ат бирегә таба килә. Безнең ындыр буеннан ук йөри икән. Сикереп торып каршына бастым. Ат тукталды. Хәбир арбадан сикереп төште, тавыштан чыгу юк. Хәбиргә үзебезнең бакчада мине күрү бер дә гаҗәп түгел. Нәрсә уйлап монда килүемне, ни эшләргә җыенуымны да башына китермәгән иде билгеле. Капканы ачып та куймагансың, диде шаяртып. 1 секундта аңа ярдәм итәргә, әрәтәләрне алышырга кузгала да яздым. Әмма шундук күз алдыма Хәтирә апаның моңсу күзләре килеп басты. Алар миңа текәлделәр. Гаделлекме бу дип сорау бирделәр һәм җавап таләп иттеләр. Гаделлекме бу? Тигезлекме? Кемнеңдер өенә ашлык йөкләр белән керсен, кемнеңдер
Монда безнең өлеш, әнә теге кыр казлары төсле тезелешеп йөргән хатыннар өлеше түгелмени? Кеше хакын ашап яшәргә синдә юл куйгач, кем генә безне яклар? Йөрәк әчетеп сулкылдап китте һәм мин шул минут дустымны рәнҗетергә мәҗбүр булдым. Әйдә, Хәбир, кире бер атыңны. Я, котырма, иртәгә үзеңә алып кайтырбыз, шаярма. Шаяртмыйм. Минем өйдә бура тулы ашлык. Миңа кирәкми дим. Былтыр җитәрлек җыйгансыңдыр шул. Сөйләгәннәр иде аны. Ничек? Син мине үзегез дип беләсеңме? Былтыр весовщик булып эшләгәндә 300 центнер ашлыгың җитмәгән. Көтелмәгән мондый гаеп ташлавыннан ачуым купты. Ниндидер каты сүз әйтергә тырыштым, тик андый сүз табылмады. Ачулансаң, һәр вакыт шулай була бит. 300 центнер. Алдашма, дидем мин күкрәктә авыр тутуеп. Килми табыйың гына йымды. Югыйсә башың, ул әлбәттә хәзер миңа ачу итә. Мондый вакытта кеше ни әйтмәс? Шулай да минем эчкә шом кирде. Нинди 300 центнер ул? Үз башымнан уйлап чыгара алдым икән? Юк. Мин мөмкин кадәр дөрес, гадел исәпләшергә тырыштым ашлыкны. Ялгышсам да, шул кадәргә ялгышу мөмкин түгел. Ачыкларга. Былай калдыра торган эш түгел бу. Исеңә төштеме? Я, быел гына акылланган булма, бүлешик. Аны тыңларга, йөкне бүлешергә минем бөтен нигез бар. Ашлык һава кебек кирәк. Аннары тагын Хәтирә апаларны хәтерләп, үз сүземдә тордым. Сөйләштек. Җитте, киттек. Ачуланып та карады, үпкәләп тә, куркытып та барып чыкмады. Соңыннан ялынган тон белән: "Мине утыртып сиңа нәрсә була инде? Я, тамагың туямы?" диде. Тегендә 200 грамм өчен хатыннарны 5 елга утыртканда, син йөк белән урлый торып тыныч яшәмәкче булдыңмы? Ярый. Син уйлаганча ук явыз түгел мин. Бер юлга калдырам. Аркада мылтык бары. Дуслар белән сөйләшкәндә, аның катнашырга тиеш түгеллеге хәтергә төшеп, мин аны тиз генә үлән арасына ыргыткач, җиңел сулап, Хәбир миңа карады. "Әйдә, монысын сезгә кертәбез", диде ул тиз генә эләктереп. "Миңа иртәгә кызык син. Амбар алдына илтәбез. Үзе бер юлга калдырам ди. Ничек була инде? Син бригадир кеше ич. Басуда калган ашлыкны кайтарырга миңа куштың. Үзең контрольлек итеп каршы алдың. Яхшы бригадир ич син. Җитмәсә дуслар без." Әйе шул, дошманмы әллә? Атны тавышсыз тынсыз гына борды. Бераз баргач дилбәгәне үз кулыма алдым. "Миңа хезмәт көне язарга туры килә инде", дидем мин, елмаерга тырышып. Ул көлмәде. Аяк астына карап сүзсез генә атлый бирде. Үз турыларын узгач, үзгәләнеп: "Җүләр син", дип куйды. Амбар алдына килеп җиттек. Каравылчы Фазыл бабай таягына таянган килеш сөйләшә каршылады безне. "Тен обырлары, сез икәнсез әле. Нишләп булай бик соңлап? Нишләп йөрисез?" Тегендә арба тәгәрмәче чыгып йөдәтте, дидем мин акланып. Ярый әле Хәбир эзли килгән. Үзем генә таң атканча азапланыр идем. Шул арада җир астыннан үсеп чыккан кебек Сафуан абзый килеп чыкты. Ул шушы тирәдә ул бу булмасмы дип, бу юлы да сагалап яткан ахрысы. "Молодец, тегеләй булай борылмагансыз", диде ул. "Булар ышанычлы", дип мактады безне Фазыл бабай. Килмит бүген ак киемнән түгел, яшел кителдән, озын кара чалбар һәм туфлидән иде. Башындагы хәрби фуражкасын кулына тотты да рәхәтләнеп бер сулыш алды. "Язда әйбәт килде, җегетләр. Җәйдә уңышы гына юк. Бертөкләп җыймасаң, беребезгә дә калмый. Колхозчыга да, дәүләткә дә." Ул кешелгә утырды, аннары чалкан ятты. Арыган күрәсең, күпмедер вакытка тынып калды. Бу көннәрдә ул басудан басуга чаба. Һәр җирдә көн саен аны нинди дә булса күңелсезлек каршы ала. Я берсенең аты Буразнада ягылып үлгән, я күрше авылда бер ферма сарыкны бүре буып чыккан, кайдадыр сушилка җимерелгән, кемдер ачтан шишенгән, кемдер кар астында калган ашлык ашаудан кан эчендә ята. Барысы өчен дә ул җаваплы. Барысына өлгерергә, чарасын күрергә тиеш. Ачу килүләрне читкә ташлап шынын гына әйткәндә, ул кайтып 2-3 ай эшләгәч үк авылда хәлләр сизелерлек яхшырган. Моны бөтен авыл күрә, ләкин бит әйтү генә ансат. Ничек, нинди бәрелешләргә дучар була ул моның өчен? Аның хәлен аңлап, кызганып, сүзсез калдык. Әз генә булса да ял итсен. Ләкин берничә минут үтүгә Сафуан абзый башын күтәрде. Фазыл бабай белән безнең уйлар бергә туры килде ахрысы. Ул нәкъ мин әйтергә теләгән, тик әйтмәячәк сүзләрне җиткерде. "Син, Сафуан энем, кайчан гына йоклыйсың соң? Көндез басуда,
Төнлә тагын монда. Йокылар качты инде Фазыл абзый. Урлаша бит халык, бөтен ашлыкны тарката. Кышын ач утырачагын уйлый белмәй. Бертөкләп җыя алсак, ашлыгы булса, мин аларны ачлыктан саклый алыр идем. Юлын табар идем. Ә булай, ятсаң күзгә йокы кермәй. Менә әле сез сөйләшми торган арада бераз уеп алдым. Юлда тарантаста шулай кайтасың. Урак өсте диләр моны. Урак өсте. Һәм пешән өсте дип ялгадым мин аның сүзләренә. Әйе, каһар суккан. Пешәне дә шабылып бетмәгән. Шабылганы кибәндә түгел, күбесе күбәдә чыри. Мине шул эшкә җибәрегез әле, Сафуан абзый. Ул чак кына сәерсенеп калган арада дәвам иттем. Минем дә кеше арасында сүзгә катнашасым килә. Ярый, бар. Иртәгә үк кит. Синең кебек кешеләр тик монда ашлык тирәсендә кайнарга тырышалар. Кышлык авызын җыеп калырга дигән мәгънәсен әйтми калдырды ул. Миңа хезмәт көненә бирелгәне дә җитәр. Шушы урында Фазыл бабай рәхәтләнеп килде. Бер читтәрәк ат тугарып маташкан Хәбир атын тышаулап җибәрде дә безнең янга килде. Ул безнең сүзне тыңлап торган икән. Балтар 400 грамм бүлдек диде ул. Нишләп? Фазыл бабай тагын килде дә аңлатырга кереште. Соң синең киткәнеңә 1 елда йоклабаса, онытырга да өлгергәнсең. Каян аласың ашлык җитмәгәч? Былтыр ашлык бар иде дим мин. Димәк, каяндыр табылган? 300 центнерлап. Бу сүзне ишетүгә Хәбир сикереп торды. Ни сөйлисең син? Үзең әйттең ич, былтыр мин үлчәгән. Анысы синең хата. Ялган. Сине быел ул эшкә куймаулары ни өчен дисең алайса? Аның мине күрәләтә кимсетергә маташуы шыгырымнан чыгарса да тыелып калдым. Зурлар алдында тавыш куптарырга ничектер кыюлык җитмәде. Синең белән сөйләшергә дә теләмим мин дигәнне аңлатып, Сафуан абзыйга эндәштем. Сүз кырырак чыкты бугай, чөнки ишеткән җавабым буенча шуны чамаларга мөмкин иде. Бригадир булдым дигәч тә, аңа теләсә нәрсә сөйләргә ярыймы? Кешедән көләргә дә рөхсәт ителәме? Мин үлчәгән ашлык ялгыш чыккан ди. Син генә аклап калган ди. Миңа кем ярдәме кирәк? Ташла син пүчтәк сүзне. Әхәрләнүдән шактый кыза төшкәнгәме, мин туктала алмадым, Сафуан абзыйның алдына ук күчеп утырдым. Әгәр шуннан да ашлык җитмәгән булса, бу минем гаеп түгел, бу сезнең гаеп. Кемнеке? Кемнеке? Бу сорауны Хәбир бирде. Миннән соң ашлыкка кем хуҗа? Председатель. Хуҗалар гаепле монда. Каядыр куйганнар. Җиттеме сезгә юкмы? В конце концов. Бер секундта баштан шундый көйдергеч фикер узды. Сафуан абзый сөйләргә теләми алай булгач. Алай булгач монда председатель гаепле дидем мин кабат. Булай юк әйтергә уйламаган идем. Сүз үзеннән үзе чыкты. Сүз шыпшык түгел. Бер очса, аны тота алмыйсың. Һәм мин үземне куркудан калтырангандай тоя башладым. Үз абыеңа үзең пычрак атасың диде Фазыл бабай офтанулы тавыш белән. Ә миңа пычрак ташларга ярыймы? Белеп торыгыз, мин моның азагына чыкмасаммы? Сафуан абзыйның да ачуы кабарган иде булса кирәк, озак кына сүзсез торды. Аннары үзе дә уңайсызлангандай тотлыгып, онытылмый торган тупас һәм мәгънәсез сүз әйтте. Азагына чыкмакчы. Чыкмый син. Тос. Теләсәң инде сүз күтәрә алам, ләкин кимсетүне бер вакытта да кичергәнем юк. Ул караңгыга кирип югалды. Мин сүзсез генә өйгә таба барылдым. Хәбир дә минем арттан ярды. Тик ул өйләренә кирип калганчы, безнең арада бер сүз дә булмады. Икенче көнне кич белән Килмитнең өенә кирип, телдән әйтә алмаган сүзләрне хатка күчереп калдырдым. Син миңа беркемнән ишетмәгән сүзләр әйттең. Ә мин әйтә алмадым. Синең кебек үк кыргый түгелмен ахры. Ярый, шулай булсын. Ләкин син хәзер белеп тор. Мин аңладым. 300 центнерны син йоткансың. Җавабын да бирәчәксең. Таз энең хәзер синең өчен ут ялкынга әвереләчәк. Монда бер искәрмә кирәк. Ут ялкын сүзен мин күчермә мәгънәдә язган идем. Ә Сафуан абзый аны туры мәгънәсендә аңлаган. Шул харап итте эшне. Хатны язганга үкенәм дия алмыйм, ләкин гәрләнәм. Кыюсызлыгымнан гәрләнәм. Ул сүзләрне мин аңа ни өчендер күзенә карап әйтә алмадым. Ашу килсә дә туган кеше бит. Мин аны күрә алмыйм һәм яратам. Ул көнне мине колхоз эшенә искерткә көлтә ташырга җибәрделәр. Көн буе басуда йөреп арылса да, бүген күңел күтәренке. Безнең сүзгә катнашма дип беркем дә әйтә алмый хәзер. Менә бит эшнең нинди мәгънәсе бар икән. Ул сиңа хукук бирә.
Үземнән канәгать хәлдә шулай көтү кайтыр алдыннан югары очтан үзебезнең эшкә кайтып барганда, кинәт үзем дә сизмәстән тукталдым. Хәтирә апалар өе икән. Аның хәлен беләсем килде. Теге көнне әллә ничек тоелган иде ул миңа. Акылдан язган төсле. Хәер, юктыр. Авыл өйләре бер-берсенә чыбыксыз телефон аша бәйләнгән. Андый-мондый нәрсә сәгатьтә минутта белән урап чыга. Шулай да кирим әле. Капканы ачасы юк. Ул ярым җимерек хәлдә җирдә ята, бер башы гына утырып тора. Капкадан күптәннән атарба узмаганын тар гына җәяүле сукмак күрсәтеп тора. Бөтен ихатаны яшел үлән баскан. Күтәрмәгә баскан идем, шак кына егылып төшмәдем. Кадаклары купкан икән. Яңадан беркетергә кешесе дә, вакыты да кирәктер инде. Шәһәр шәрәк итеп ишек шакыдым. Җавап бирмәделәр. Ишекне ачып кирдем. Өйдә берәрсе бармы? Җавап бирмәделәр. Түргә уздым, җан иясе юк. Өйнең һәр пичмагын тикшереп йөри торгач, кайдадыр кеше тавышы ишетелгәндәй булды. Карасам, карават астында Хәтирә апа. Бу вакыт миндә нинди хисләр туганын белсәгез? Иң башта күз алды караңгылангандай, кемдер каты итеп суккан һәм кыйнавын дәвам иттергәндәй тоелды. Курку, аптырау, белергә тырышу башта бер юлы бутала башлады. Хәтирә апа, син ич бу? Ул эндәшмәде. Я инде, эндәш инде, син бит бу. Ник кирдең анда? Бу мин әнис булам. Миннән курыктыңмыни? Әйт әле, миннәнме? Юк, диде ул. Куркынган хәлдә бирешеп. Шундый көчсез иде аның тавышы. Шул кадәр кызганыч. Нәрсәдән курыктың син? Нидән? Кайгыдан. Хәсрәт күп, артык күбәйде. Шулардан куркам, шулардан качам. Хәтирә апа, юләр син. Кайгыдан шулай карават астында кытылып буламыни? Чык тизрәк, чык әйдә, кеше көлдермә. Исәрләнгән диярләр. Юк, юк. Мин аны кулымнан тотып чыгармакчы булган идем, ул шырылдап кычкырып җибәрде. Кит, чыгып кит. Нишләргә инде мондый хәлдә? Чыктым. Амбар алдына Фазыл бабай янына килдем. Ул юк, каядыр киткән. Шул тирәдә генә достым Әсхәрләр өе. Аңа кирип киңәшим. Аларның да өйләренә терәүләр салынган, ярым җимерек. Кирдем. Өйдәләр икән. Тик Әсхәр урында ята. Әнисе аны караватына утырып саклый. Ни булды? Авырый. Кичә кичтән бирле. Нәрсәдән? Колхоздан алган оннан буламык пешереп биргән идем. Он дигәч тә яшел нәмә, шуны ашага чыгылды, диде әнисе еламсырап. Минем тавышны танагандыр ахрысы, Әсхәр башын күтәрде. Танысыңмы кем килгән, диде әнисе улын торгызырга теләп. Әсхәр шуннан да бик тиз генә торып утырды, ике кулы белән дә битен сөрткәндәй итте һәм миңа карады. Ай, ул күзләр. Алар бөтенләй башка дөньяга карыйлар. Мин моны беләм. Эшләр булайга ук киткән икән инде. Танымыйча, диде Әсхәр бернигә исе китмичә. Әнис бит. Мин якынрак утырдым, сөйләшмәкче, соңгы кабат сөйләшеп калмакчы, эштән җыелганны аз гына булса да бушатмакчы идем, ә ул кузгалды да, чыкты да китте. Авыртуга шыдый алмыйм агайын. Аңын чынлыкта ярым җыйган ич инде ул. Моннан соң нәрсә кала? Мин нишләргә тиеш? Кем белән сөйләшим? Кайсы өйгә кирим? Анда мине кем, нинди хәлдә каршылар? Кинәт шул минутта миңа бөтен авыл сугыш җәрәхәтеннән җафа чигеп, үлем түшәгендә ятадыр төсле тоелды. Тирә-якны инде безгә күптән таныш булган куркыныч, тынлык урап алгач, тагын да кыенрак булып китте. Төн буе, йокы аралаш, авылны, шул олы хәстәне урыныннан торгызырга, терелтергә тырышып, бастырылып чыктым. Ярый әле кояш чыга. Көндез җиңелрәк төсле. Тагы басуга менеп киттем. Анда инде атлы машина белән ашлык сугалар, барабан гүләве, ат куган тавышлар, барабанчының «Әйдә, куала!» дип кычкыруы ишетелә. Аха, тормыш бар икән әле. Авыл әле бирелмәгән. Ул яралы, ләкин егылмаган. Ул көрәштә. Тегендә туплар тавышы инде тынса да, монда андагыдан да ким булмаган каты сугыш бара. Бу сугышның да үз геройлары бар, үз полководецлары. Менә Сафуан абзый хакында уйласың. Авыруы, бөере начар булу аркасында фронтка җибәрмәсәләр дә, монда ул андагыдан ким файда китермәде. Колхоз ел сайын күп машлык җибәрә иде. Тик менә соңгы вакытта әйе, ул командир, батыр җитәкче, ләкин аңа орден бирмиләр. Тагын бер көн үтте. Кояш батып килә. Ишкарга барырга уйлыйм. Бүген бүтәннәр дә шунда барачаклар икән. Колхозда эшләгән һәр кешене клубка чакырганнар. Медаль бирәләр ди. Соңгы көннәрдә мин уйлап йөргән орденнар булмаса да, бөтен илгә таралган җиңү медале монда да килеп җиткән. Клуб. Әле 1-2 ел гына элек шаулый торган кичке дәрт
хәзер бөтенләй сизелмәс хәлгә килгән. Кешеләр йөзендә елмаю, бер-берсенә әйтелә торган шаян сүзләр юк. Гармоннар кайдадыр хәрәкәтсез ята, җыр әйтерсең канатларын салган, тынган. Халык ярты төн дигәндә генә җыелды. Әскәмияләрдә урын барыбер бетмәде. Элегрәк урын беткәч басып торучылар да хәтсез була иде. Сәхнәдә өстәл кырыенда 2 лампа яна. Берсе асылмалы, куыклы лампа. Куыгы кырмланып биткәнлектән уты сары нокта булып кына күренә. Икенчесе сукыр лампа. Ишектән кеше кергән саен леп итеп сүнә. Аның саен кемдер шырпы сызып филтәгә ут кабыза. Президиум өстәлендә Килмит һәм миңа таныш булмаган 3-4 кеше. Алар районнандыр инде. Сафуан абзый трибунага килде. Башта халыкның зур тантана уңае белән җыелганын хәтергә төшерде. Аннары фашистларның җиңелүе, совет халкының сугыштагы һәм тылдагы батырлыклары хакында сөйләде. Бүтән чакларда ул мондый тантана булмаса да, һәр вакыт кыр күңелле, якты йөзле була һәм шул күтәренкелекне тыңлаучыларга күчерә иде. Ә бүген киресенчә, аның чырае гадәттәгедән караңгы, сукыр лампа сүреме аның йөзенә төшеп, чыраен тагын да күңелсезләндерә, ак йөзен каралтып күрсәтә. Менә ул колхоздагы хәлләргә күчте. Авылның яхшы кешеләрен, эшчәннәрен мактады, кыенлыкларны да читләтеп узмады. Сездән яшерергә теләмим. Хәл авыр. Келәт буралары шылтырап тора. Колхоз амбарларында да шул хәл. Ләкин без кулдан килгән бөтен нәрсәне эшлибез. Кичәге көннән алып колхоз эшенә чыккан һәр кешегә көндезлеккә аш, итле аш оештырдык. Тора-бара хезмәт көненә дә бүлә башларбыз. Ләкин шунысын тагын бер кат колагыгызга киртеп куям, басудан 1 грамм ашлыкны да урлау булмаска тиеш. Күрше колхозларны ишетә торгансыздыр. Аларда урлашу дигән нәрсә таралган. Кичә генә район үзәгендә зур бер җыелышта да шул турыда сүз булды. Иптәшләр, турысын әйтәм, позор бу. Бәхетегезгә каршы, сезнең колхозда мин мондый хәлне күргәнем юк. Моны киләчәктә дә булдырмас өчен нык сөйләшеп, килешеп куйык. Аш каласыгыз килмәсә, урлашуны башыгызга да китермәгез. Ничек? Урлашу юк дидеме ул? Үзе күпме кешене тотты, шулай да кемгә дә әйтмәгән. Ник алай? Нинди кеше син, Сафуан абзый, а? Шуңа күрә, дип дәвам итте ул, әгәр мин сезне андый кара эшләрдән тыям икән, тик сезнең үзегезне кызганудан, үзегезне сакларга теләүдән бу. Әмма моны ялгыш аңлаучылар бар. Шул почвада минем иң якын кешеләрем дә ачу йөртә башлады. Берсе минем хатынга язу калдырып чыккан. Минем ине ут төртеп яндыру белән куркытмакчы була. Ә мин бу иптәшкә әйтәм, ут белән килүчеләр безнең илдә җәзаларын алдылар. Ут белән шаяру модада түгел хәзер. Юк белән маташмагыз. Шушы урында гыр килеп кул чаптылар. Алар әлбәттә бу сүзләрнең миңа карата да әйтелгәнен белмиләр. Алар бу сүзләрне фашизмга карата әйтелә торган зур сүз итеп кабул иттеләр. Сафуан абзый шулай сөйли ала торган сирәк кешеләрнең берсе инде ул. Бер үк сүзләргә 2 төрле мәгънә сала белә. Бер атуда 2 куянга тидерә. Менә ул медаль биреләсе кешеләрнең исем фамилияләрен атый башлый. Шунысын да әйтим, бүтән авылларда бу медальләрне таратканда колхоз председательләре бөтенләй катнашмады диярлек. Аларны бернинди тантанасыз бирделәр дә киттеләр. Ә Килмит бу очракны да халыкта үзе теләгән хисләр кузгату өчен файдаланды. Җитәкчелек итә белү аңа табигатьтән бирелгәндер. Ул һәр нәрсәгә сизгәр, бер генә очракны да файдасыз уздырмаска тырыша. Мин моны күреп торам. Менә ул Тимербик апа фамилиясен әйтеп, аны сәхнәгә чакырды. Тегесе ояла-ояла менеп басты да Сафуан абзый авызына карап сүзсез калды. Председательнең олы гына җөйле, кырыс кына авызы нәрсә беләндер буйсындыра, гипнозлы ахрысы. Шундый мәхәббәт белән карап тора аңа Тимербик апа. Ул да тыңлый, бездә бөтен клуб. Син үзең кулга корал тотып сугышта йөрмәдең. Шулай да иреңнән, туганнарыңнан һич тә ким батырлык күрсәтмәдең син. Син алар кебек үк герой. Сезнең ирләрегезгә ашлык, ит, май озатучы колхозларны менә шушы куллар күтәреп торды бит. Әле игътибар җитмәсә дә, сезгә багышлап җырлар җырланачак, һәйкәлләр куелачак әле. Вакыты белән бу сүзләр бик төче, ясалма, кабарынкы яңгырарга мөмкин. Ә бүген алар шундый дөрес һәм табигый ишетелә ки, сүзнең урынын, вакытын белеп куллану осталыгының нәрсә икәнен тагын бер кат төшенергә мөмкин иде анда. Әйе, бу иң дөрес сүзләр. Аларның иштәлеге авыр хезмәт, йокысыз төннәр, борчылулар, кайгылар белән беркетелгән. Тимербик апа сәхнә ортасында кул яулыгын чыгарып яшьләрен сөртте дә, сүз әйтергә теләгәндәй тукталып калды. Медаль балкыган күкрәген горур тотып, авылдашларына карады.
баягы кыюсызлык, тартынуның бу минутта төсмере дә калмаган иде инде. Иптәшләр, рәхмәт сезгә. Иптәш председатель, рәхмәт сиңа. Безнең колхоз дәүләткә ел сайын планнан тыш ашлык биреп килде. Башка колхозлар өчен дә түләп килдек. Монда иң беренче мактау председательгә. Ул оештырмаса булмый иде ул. Быел язны гына карагыз. Чәчү ансыз үтте. Чәчү начар чәчелде. Игеннәр начар булды. Кемнән бу? Председательдән. Узган елгылар өчен рәхмәт. Килмитенем 1000 яше. Колхозчылар таралышканда таң әтәчләре кычкыра иде инде. Арыган, эштән һәм ачлыктан йончыган күзләрдә ышаныч кабына. Аларның гәүдәләре ук турая, тавышлары көрәя. Дөрестлек көче, сүз көче аларны киләчәк бәләләрне ничек каршыларга өйрәтә. Әйе, сугыш әле монда бетмәгән, ул яңа батырлыклар, яңа газаплар, яңа җиңүләр вәгъдә итә. Миңа медаль юк. Малай дип карадылармы? Әллә кышны укуда уздыру комачауладымы? Бүтән елларны шуның аркасында сызып ташладылармы? Медаль юк. Хәер, миңа ул кирәк тә түгел. Виждан тыныч минем. Виждан тынычланганнан да зуррак бүләк бармыни дөньяда? Тик менә теге 300 центнер. Сафуан абзый, бер яктан дәүләт кешесе булсаң, икенче яктан җинаят. Сиңа ул җинаятны халык алдында бүгенге кебек аңлатырга туры килсә, ни өчен эшләдең син ул эшне? Мине карак яки булдыксызга чыгару, исемемне, кешелек дәрәҗәмне таптау өчен генә түгелдер ич. Миндә синең ни үчен бар иде? Мин синең өстән жалобалар күтәреп йөри алмыйм. Андый эш табигатыма чит, дошман. Сине ни дисәң дә кеше төсле кешене әләкләп йөрү үзем өчен җәзага әйләнер иде. Юк, мин моны эшли алмыйм, ләкин безгә исәпне үзәргә туры киләчәк. Икәүдән икәү. Фәһимә, оныт күңелсезлекләрне. Болытсыз иртә төсле балкып, элеккечә елмая әле бер. Ул елмая. Тик бу елмаю елаудан яманрак. Эштән тукталган араларда икәүләп әрәмәдә Фәһимәгә карлыган шомырт җыйдык. Агыйделдә икәүдән икәү су кыендык. Мин аны судан курыкмаска, көзән җыерса ничек йөзәргә икәнен өйрәттем. Эчкәрәк алып кирдем. Аның саф тәненә бәрелеп уйнаган дулкыннарга карап сакландым. Аннары икәүләп каршы яктагы кирамәт тауына карап тордык. Агыйдел ул турыда текә борылып, ниндидер кара кучкыл төскә керә. Тауга менсәң, кешене шул шомлы чоңгыл сорып алыр сымак тоела. Үч итеп әллә менә безме шунда дидем шаяртып мин. Фәһимә баягы елмаю белән елмая. Башың икеме әллә? Синеке белән икәү. Булмый. Анда бүреләр улый. Кичәдә тыңлап яттым. Ул яр буенда кымлыкта аунап яткан берданкага карап куйды. Барыбер, ерак ул. Иртәгә менәрбез. Иртәгә? Мин риза. Менәбез. Мылтыкны кулбашка асып, чиләкләрнең берсен ул, берсен мин тотып әрәмә сукмагыннан атлыйбыз. Ул алдан бара, мин артта. Бер вакыт Фәһимә сукмак буендагы озын гына талның ышыннан тотып алга узды да, мин килеп җиткәндә юри ышкындырды. Чыжырт! Пеше тал күкрәгемә бәрелде. Ботаклары биткә сыпырып шакты авырттырды. Эләктеме? Шул кирәк сиңа. Мин синең әниең булсам, аркаңның нечкәрәк талчыгы белән сыпыртырым әле. Минем шул хәтле гаебем бармы? Бар. Сукмак ачыграк, биегрәк җиргә алып чыкты. Хәзер без шушы утрау сыман биеклектән атлыйбыз. Аста вак-вак күлләр. Әнә, кыр үрдәкләре. Безнең тере бәхетләр, бала үрдәкләр. Тагын атлыйбыз. Күрәм, уң якта куак төбендә бер олы кыш тырнаклары белән каптырган кечерәк бер кышның күкрәген чукый. Олы кыш бала үрдәкне ашый. Ат! Куркытмады мин пышылдап. Явызлык ярсынуы белән ишетми ул хәзер. Ат тизрәк. Мин кабаланып чиләкне җиргә куйган идем, шылтырап китте. Шулай да каракыш курыкмады. Куркуын да оныткан хәшәрәт. Куак арасыннан мылтыкны шул кышның нәкъ канат төбенә тезим. 1 секунд һәм ул бала үрдәк каршында үзе аунап ятачак. Секунд. Курыкны тартам. Чакма саңгырау тавыш чыгарып капсулгә бәрелә. Шартлау юк. Нәрсә бу? Каракыш куркуның ни икәнен дә белмичә чукый бирә. Тикрам мин синең мылтыгыңа дип угай. Затворны кире кайтарам, курыкны эләктерәм, тезим. Юк, шартлау тагын юк. Тагын тын, тагын. Мылтык димәк, ватык. Ачулануның, гәрләнүнең соңгы дәрәҗәсенә җитеп, Фәһимәдән күзләремне яшерәм, башны иеп сукмак буенча атлап китәм. Фәһимә кара кышка кычкыра. Кыш бәдбәхет, кыши! Кыш очып китте.
Құрбаны қозғалмады. Біз аны құтқара алмадық. Тігісі ішлеген ертқышлығы жинаяты үшін жаза тиіш екенлігін сезмейше көзден жоғалды. Яры әлі буры түгіл. Буры қаршында шындай хәлге қалсаң, ғафу етмей ол. Ярар әнес, қайғырма. Түзәтір біз әлі. Тудыққаның, шистартырға ұнытқанмын. Мұндай нәрсені ұнытырға ярамай дейді о шайарып, һәм үз шиләге белән минем шилеккә соққалады. Мылтык ул үзең теләгән мишенгә теләсәң кайчан атырлык булсын. Боерыгыз үтәлер. Куыш янына җиткәч, шилекне Фәһимәнең үзенә бирдем дә, уңайлыгына җиргә утырып затворны сүтә башладым. Чәчләрен куяр өчен иске чүпрәк сорап алдым. Ел буе өй почмагында шөйдә өленеп тора торгач, тутыккан шул мылтык. Аш пешереп йөрүче Тимербикә ападан керосин сорап алдым да, Берданканың затворын, магазинный коробкасында сүтеп чистартырга керештем. Әнис, бу юлы баяныңны ник ап килмәдең дип сорады учак янында Тимербикә апа. Мин бу сүзне Фәһимәдән көткән идем әлбәттә. Аның өчен гүя барыбер, кызыксынып та карамый. Аның каравы, ул бу ел мылтык алып килде диде Фәһимә, үртәгәндәй дәвам итеп. Һәм ширемгә җәймә-җәйде дә берәмтекләп карлыган бер шүргә тотынды. Мин мылтык чәсләре чистартам, ул карлыган бер ши. Бөтенләйгә кайттыңмы? Ди Тимербикә апа. Юк. Быел көз тагын китәм. Консерваториягә. Былтыр имтихан биргән идем. Шул килеш тагын алырлар әле. Хат яздым инде, җавап көтәм. Бу сүзләрне мин Тимербикә апага дигән булып, Фәһимәгә сөйләм билгеле. Югыйсә үзе берни сораштырмый, хәзер нишләвемне, киләчәктә нишләячәгемне дә белергә теләми. Ә минем белдерәсем килә. Консерваторияны бетергәч беләсеңме, ничек бәхетле булырбыз дим мин аңа ясалмарак, күтәренкелек белән. Башкаларга сөйләрсең инде. Мин синең хакта уйлап уйнармын. Сиңа атап җырлар язармын. Романслар. Минем кебекләр бетмәс әле. Син миңа ышанмыйсыңмы? Ул башын иде. Син барбер минеке түгел. Булмаячаксың да. Мин аңа киләчәк матурлыгы турында сөйлим. Ул матурлыкның уртак булачагы турында сөйлим, ә ул миңа киләчәк кирәкми ди. Ни сөйлисең син, Фәһимә? Мин аның күзләрендә яшь мөлдерәвен күреп тынып калдым. Шул кадәр кызганыч иде Фәһимә бу минутта. Әгәр сораса, мин аңа йөрәгемне ярып бирергә әзер. Тик аңа берни кирәкми. Аңа берничек тә ярдәм итә алмыйм. Мин көчсез. Көчсезлектән дә авыр нәрсә бармы? Минутлар үтәләр. Сүзсез үтәләр. Белсәң иде минем ничек яратканны дим мин. Кемне? Сине. Былтыр әйткән идең шул. Тынлык. Нәрсәгә кирәк соң сиңа? Мин нишләргә тиеш? Тагын тынлык. Бираздан гына мин баягы шаук сүренке сүзләр ишеттем. Мин синнән бер нәрсә дә сорамыйм, әнис. Сорамыйсың шул. Син бер нәрсә дә бер кайчан да сорамадың. Сорасаң иде шул. Телисеңме? Мин хәзер алдыңа тезләнеп гафу үтенәм. Йылый-йылый гафу үтенәм. Ант итәм. Синең өчен үләргә ант итәм. Юләр син, әнис. Сүзне тагын ничек дәвам итәргә? Хәзер нәрсә әйтергә? Тимербикә апа да берни әйтми ичмасам. Әллә хәзер ул безне бөтенләй ишетми, үз кайгысын уйлый, аш пешереп йөри. Ул да шаян түгел бу юлы. Килешә алмау кыенлыгыннандыр ахрысы. Мылтыкны чистартып җыеп бетергәнемне сизми дә калганмын. Мылтыкны куйдым да җиргә чалкан яттым. Күккә карадым. Күктә ап-пак болытлар, кисәкле болытлар талгын гына каядыр йөзәләр. Мондый чакта ирексездән уйга каласың. Күз алдына әллә нинди бүтән күренешләр килеп баса. Теге болыт әнә оча торган тылсымлы палас шикелле. Шуңа утырсаң иде дә, җирдәге бөтен нәрсәдән югарырак күтәрелеп, шул болыт белән мәңге-мәңге сәяхәт итсәң иде. Икенче болыт, анда биек яр, аста төбе күренми торган, ахырына төшеп җитү мөмкин булмаслык упкын, упкын кырыенда гына кеше басып тора. Упкынга сикерү өчен махсус килгән инде әллә. Әнә ул уйлана. Шишу мөмкин булмаган катлаулы нәрсәне шишәргә, хәл итәргә, бөтен игътибарын, хисен, акылын туплап, җавап табарга тырыша. Ә ул кеше таныш төсле. Хатын-кыз. Әллә Фәһимә инде. Шул аңа охшаган. Ул упкын алдында басып тора. Күзләремне йомам. Берничә минуттан тагы күккә карыйм. Анда инде баягы кыз юк. Упкынга ташланган бугай.
Өз уйларымнан өзім қорқып секіріп тұрдым да, бірдей ұқтан жұмыс шығарып, көрші колхозлар жеріне кеттім. Бүтән пішеншілер күндізгі ялға қойса-қоя таралышқан еді. Фәхимә, Мылтық, Темірбике апа шул келіш үзләре генә қалдылар. Шықырлар, қуақлар аша 10-15 минутта кетмәгәнмендер, арттан гүрсілдәп тавыш, Мылтық тавыш ишетелде. Кілт итеп башка иң куркыныч уй килде. Минем Мылтық, Фәхимә. Бүтән нәрсә уйлый алмыйча, килгән юлымнан бөтен көчкә кире йөгерергә тотындым. Әгәр ул булса, тыннарым кысылды, йөрәк тибүдән туктар шикелле сикерде. Йөгергән арада башта әллә нинди булганчык күренеш буталды. Мөгъҗиза аркасында атылып, бөтен дары Фәхимә күкрәгенә эләккән төсле күренеп китте. Әнә ул, Фәхимә, инде ул ята, баягы урындыгында, биршегән карлыганнары белән рәттән Мылтық янында. Темірбике апа аның күкрәгенә иелгән, тыңлыймы, үксиме, мин ишетмим, күзем күрми, күрергә теләмим. Нәрсә булды, Темірбике апа? Әллә ул җавап бирми, әллә мин ишетмим, кузгала алмыйча аңны җуйгандай торам. Үксеп җибәрермен төсле. Фәхимәне барып торгызмакчы булам, кузгата алмыйм, сүз әйтмәкче булам, тавыш чыгара алмыйм. Темірбике апа сүзләре ишетелә башлады. Юк, ышанмыйм, саташу гына бу. Акылдан язам мин, бары шул гына. Юк, Мылтык атылмады, Фәхимәгә тимәде, ул исән. Бу бары кытышкыч төш, бу талчык, авыр бастырылу. Ул исән, ул яшәргә тиеш. Ләкин төшкә дә охшамаган, югыйсә бу кадәр авыр төш шушы хәтле озакка сузылмас иде. Мин кулларымны Фәхимәгә таба сузам. Темірбике апа шул вакыт, бәйлә инде ичмасам, диде бугай. Ишетәм дә, ишетмим дә. Эчкә ак күлмәгемне салып Темірбике апага бирәм. Җиргә ургылган канны күреп, башым тагын томалана. Кем утырды аны? Кем? Харап булды балам, балакаем. Фәхимәне кочаклап баягыча утыртырга тырышам. Баягыча миңа каравын, былтыргыча сөйләшүен, көлүен, елмаюын, шаяртуын, үртәвен күрергә һәм ишетергә телим. Ул мине баягыча ук бар дип тә белми. Темірбике апа тагын кытышкыч сүз әйтте ахрысы. Үлде бит. Темірбике апа аның күзләрен сыйпап йомырды. Мин аңларга тырышам. Нишләп үлде? Мондый хәл булырга мөмкинмени? Мылтыкка ул кагылдымы, ялгышмы? Әллә үзе аңлы рәвештәме? Кытышкыч сырны ул үзе белән бергә алып киттеме? Ничек? Ничек булса да барыбер түгелме хәзер? Моны берүдән генә аны терелтергә мөмкинмени? Фәхимә минем кулда. Элеккечә гүзәл. Элеккечә сабыр. Ул һәр вакыт менә хәзергечә сабыр иде. Аңа үз сүзен әйтергә кушсалар, ул барыбер мине тиргәмәс, кычкырмас иде. Гафу ит, Фәхимә. Гафу ит. Ул эндәшми. Эндәш алса шаяртып әйтер иде. Нинди Мылтык инде ул? Йырткыч кышны үтерә алмады, ә мәхәббәтеңне үтерде дияр иде. Бу хәлләрнең бөтенесе мин йөгергән арада аермачык булып чагылып үтте. Килеп җиткәч үк җиңел сулап куйдым һәм үз күзләремә үзем ышанмастан баягыча тып-тыныч утыручы Фәхимәдән сорадым. Син тереме? Ул гаҗәпләнгән күзләре белән карады. Тере? Ә Мылтыктан кем атты? Мин? Ачуланасыңмы әллә? Юк, булай. Син минем өчен артык кадерле. Шул гына. Аңлат син ни әйтергә теләгәнеңне. Миңа шулай тоелды, син атылып үлгән төсле. Мин синең үлемеңне уйлап чыгардым, гафу ит. Ә бәлкем ул тагын нидер әйтмәкче иде шикелле. Ихтимал ул син мине үзең өчен үлгәнгә исәпли аласың димәкче булгандыр. Чынлап та шул көннән соң ул бит минем өчен үлде. Хәзер дә гомерлеккә. Ул мине әллә гафу итмәде, әллә өметен үзде. Өйдә мине хат көтә иде. Свердловскидан. Консерваториягә кабул итү тәртибе үзгәрде. Укучылар 7 еллык белем белән алынмый, музыка училищесы бетергән кешеләр генә кабул ителә дигәннәр. Миңа хәзер 11 ел вакыт кирәк була. Музыка мәктәбенә 7 ел, училищега 4 ел. 11 яшькә яшәреп, бөтенесен яңадан башларга. Мин шуңа да риза булыр идем. 17 яшымда 7 яшьлек балалар белән укыр идем. Алмыйлар. Аңлыйм, яшьлектән шундый чаклар була. 1 еллык вакыт бөтен гомерне, язмышны хәл итә. Әле генә узган 1 елымны югалтмаган булсам, бу фаҗига ихтимал килеп чыкмаган булыр иде. Шул 1 ел аркасында мин куып җитәргә мөмкин булган 11 ел гомеремне кабат югалттым түгелме соң? Дөньядагы иң олы хыялымны, яшәвемнең мәгънәсен югалттым
түгелме? Теге көнне болында мылтык беркемгә дә зыян китермәде. Ул тик үзенең дөм кара һәм төпсез авызы белән туп-туры текәлеп, минем хыялымны атып үтерде. Дөмбердәп кемдер өй алдына керде. Аяк басканда идәннәр бөгелеп, ухылдап куйды, башымны күтәреп карасам, Шәйми икән. Килеп тә керде, акырып та җибәрде. Тырымбас, тез! Сиңа миннән ни кирәк? Үзең кирәк, тырымбас диләр сиңа. Кизәнмә, алайга китсә мин сиңа наганың белән дә куркыта алмыйсың. Ал кабырадан кулыңны, мин хәзер куркудан узган инде. Шәбәргән кеше яңгырдан курыкмый. Алып китәсең булса, күрсәт кәгазеңне. Рөхсәт кәгазе. Бер тапкыр килгән идең бит, баяналарга. Анда юләр булып биреп җибәрдем. Хәзер инде тормыш йөрәтә төште. Юкмыни? Кулга алырга түгелмени? Шулай дип сөйләш. Алайса ник рәхим иттең? Допрос? Язарга? Утыр өстәл янына, урындык алып. Шулай. Ул нәрсәләрдер сорашты, мин мәгънәсенә төшенергә дә теләмәстән, нәрсәләрдер сөйләдем, яза барды. Ахырдан язганнарын укып күрсәттем. Тыңламас утырдым, дөресрәге тыңламадым. Башта уйлар, бүтән уйлар. Шәйми ниндидер ачу китергеч сүзләр әйтте. Монысын ишетми калырга мөмкин түгел икән. Менә нәрсә язган. Өйдә ут белән ата торган бер нинди дә корал тотарга ярамау хакында хөкүмәтнең махсус карарын бик яхшы белсәм дә, мин Берданканы илтеп тапшырмадым. Мин аның ярдәме белән Шәйми Ишмөхәммәтовтан һәм Хәбир Гыйлмановтан үч алмакчы идем. Хәшәрәт, нәрсә эшләмәкче була? Ялган, минем иң явыз дошманым. Гомер буе йылан булып, ул минем өскә ташлана килде. Ничек бар шулай яз дидем кырыс кына, ләкин җикермичә. Яңа аңлатмага кул куйдым. Шәйми кәгазьләрен шытырдата җыйды да кузгала башлады. Мин аны күрмим дә. Күз алдында Фәһимә. Ул минем каршыда. Гел шулай. Җәйге ям-яшел киңлек. Агыйдел болыны, күлләр, чабылган пешән, төнге ширки безелдәве, иреннәр кайнарлыгы, исерткеч татлы сүзләр, яшьлек, мәхәббәт. Бу бөек хисләр бөтенесе бергә кушылып, сихрле җан иясенә әйләнә. Канатлы кошка әверелә. Нәни кошка. Бу без аның белән күргән теге яп-яшел үрдәк баласы ахры. Әйе, әнә ул ничек тып-тыныч күлдә шума буйный. Ушып йөри дә тагы яраткан күленә килә. Ә тегендә ерткыч кошыча кара канатларын җилпи. Ул күптән түгел генә без үтерә алмаган кара кош ләбаса. Шул. Менә ул кинәт күл өстеннән кара яшел булып сузылып үтте дә, канлы тырнакларына яп-яш үрдәкне эләктереп күл читенә килде. Үрдәкнең күкрәген чукы йырта, ашый, җып-җылы саф кан күл суына агып кушыла. Күзләремне чытырдатып ямдым. Тик барыбер күрмичә булдыра алмыйм. Үрдәк инде юк. Каракыш үзенең табышы белән канәгатьләнеп торып басты да, күкрәген киереп җилпенеп куйды. Җилпенде һәм тагын үзгәрде. Кара канат түгел икән ул. Күк икән. Һәм ул баягы бәндәнең шинель итәкләре икән. Менә ул күк шинельле бәндә. Шәйми. Каракыш дигәнем шул икән. Хәзер ул минем каршыда. Ниһаять яңадан үз тавышы тупас бугазы белән акырды. Бирәсеңме, юкмы, наконец? Нәрсәне? Малтакны. Шуламнан алып чыктым да тоттырдым үзенә мылтыкны. Аны сиңа әллә кайчан алып китәргә кирәк булган. Баянны түгел. Инде сентябрь башы җитте. Игеннең исә яртысы да урылмаган әле. Сугу турында уйлыйсы да юк. Килмит ары чаба, бире чаба, кешеләрне басуга, эшкә кудыра һәм үзе дә кушыла. Халыкның көч-куәте булганнары эшләсә дә, күпчелек я басуда шүмәле артында ята, я исә ярты юлдан борыла да үз ихатасына кайта. Кайткан солдатлар атна 10 көн йөри дә каядыр китә. Эшче көчләр артмый, киресенчә, кими генә бара. Ә мин тагы басуда эшлим. Берничә колхозга бердән-бер булып калган комбайн, астматик төсле ютәлли, башлары кайгылы йилгән арыш басуын әйләнеп йөри. Шул бердән-бер комбайн безнең җирне ташлап китмәкче. Сафуан абзый икенче тәүлек инде өенә кайтмыйча карап эшләтә. Мин бункердан чыккан ашлыкны әрҗәле арба белән авылга ташыйм. Хәзер авылдан килүем. Басулар аркылы узам. Колхозның ярты җире ташландык басуга әйләнгән. Җир крестьянның аерылган хатыны төсле.
аңа синең ниндидер хокукың да бар кебек, ләкин ул инде синеке түгел. Син аңа кагыла алмыйсың, эч серләреңне сөйли алмыйсың, ышана алмыйсың. Чөнки аның уңышы синеке түгел. Ул үзе дә һич нәрсәгә дәгъва итми. Күрәм, ташланган хатынның кәефе шәптән түгел, ул саргайган. Элекке чип-чиста бодай арыш чәчләре күптән инде рәтләп таралмаган, шәбәләнеп беткән, чүпчар белән күмелгән, кагылсаң очарга торган билчән мамыклары, песи койрыгы, сары ут, эт ишәгесе. Айырылган хатын рәтле мендәр дә күрми мәгәен. Ул юынмый да, чистарынмый да, ахырсы татлы бодай исеннән бигрәк әрем, алабута исе аңкый үзеннән. Болай барса, ул яңадан кавышу, туй ясау хакында хыялланырга тиеш түгел.